Бу дусларча ярышта шашка белән авыгучы барлык балалар да катнашты. Белгәнегезчә, традицион шашка турниры шушы вакытларда, шушы көннәрдә уза безнең. Рәхмәт сезгә менә шулай җыелып килгәнегез өчен. Безнең гомумән шашка шахмат уеннары ел дәврендә дәвам итә. Бу ярышларга гына түгел, бүтән ярышларга да без сезне көтеп калабыз. Бер нәрсәдән дә кимсенмәгез, алга таба да актив булып, шул бер яклы гына түгел, шуңа күрә бүтән спорт ярышларында да, интеллектуаль ярышларда да катнашып, булып канлы тормыш белән яшәп булганча яшәп, инде Беренче карашка авыр тоелса да, балалар үз көндәшләре белән көч сынашып, интеллектуаль осталыкларын, фикерләү сәләтен арттырдылар. Миңа 12 яшь, 6-нчы сыйныфта укыйм. Мин 3-нче тапкыр монда катнашам. Шашкадан башка тагын нинди спорт төрләрен яратасың? Футбол белән шөгыльләнәм. Шашка ярышы җылы атмосферада үтте. Бәйрәм азагында һәр катнашучыга акчалата бүләкләр, истәлекле дипломнар тапшырылды.